Әмәгә кушылырга әзер. Рәхим итегез, күргәнегезчә, җырчыларыбыз да бүгенге акциядә катнаша һәм аларны Болгар радиосында эшләүче коллегаларыбыз ярдәме белән ишетә алабыз. Рәхим итегез сезгә. Бәйрәм белән сине батыр солдатыбыз, сине һәр көн искә алып үтәбез. Изге бурычларыңны яхшы тәмам итеп, исән сау кайтуыңны көтәбез дип без бәйрәм эфирын дәвам итәбез, дуслар. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Фирдәүс Тямаев һәм махсус хәрби операциядә катнашып кайткан егетебез Әлфис Мурзин. Егетләр, хәерле иртә дибез, хәерле көн дибез. Тагын бер тапкыр. Хәерле көннәр. Бәйрәм белән. Матди гуманитар ярдәм хакында сөйләшә башлаган идек, Фирдәүс. Төркемең һәр вакыт бердәм булып шушы эштә актив катнаша. Әле алай гына да түгел, районнар да кушыла. Бу хакта да сөйләп үтегез әле. Спецоперация башлануга без иң беренче ополченец егетләргә үзебезнең концерт автобусы белән ярдәм ташый башладык. Андагы яшәгән халыкка, балаларга, гомумән андагы илне саклаган ополченец солдатларга. Аннары параллельно менә как раз Әлфис дустым 26-нчы отрядтан спецназ егетләргә без ярдәм кылуга башладык, хәйрия концертлар куя башладык. Безгә ничектер теге башкачарак карыйлар иде инде кайберләре. Ничектер кая тыгыласың, кирәкмәнгә тыгыласыз дип инде. Май аенда бәйрәм булгач та без Z сүзендә, хәрефендә без артистлардан беренче булып без чыктык, флотлар күтәреп. Анда да инде бик күп сүзләр ишетелде. Фирдәүс, кем нәрсә әйткәндер, бу адымга бару үзе бер батырлык һәм үрнәк иң мөһиме. Шулайдыр. Без бит үстелегебез белән. Аннан инде мобилизация башлангач, инде анда аңлашыла, без инде 2 атнага бер, шулай үзебезнең автобус белән, үзебезнең егетләр белән иң беренче минем бер туган энекәшем башлап җибәрде. Анарга кушылды ут операторы Фидаил, биюче Айдар, аннан менә Рузаль Мингазов Мөслим егете барып кайтты. Рузаль барып кайтканнан соң, инде ул Мөслим егетләрен күргәннән соң, безнең Нурлат егетләреннән үрнәк алып, тизрәк кайтып, ул бөтен Мөслимне чыннан да аякка бастырып, кирәк яракларны илтеп, Нива машиналар алып, алар инде бездән үрнәк алып киттеләр. Бүгенге көндә без инде Нурлаттан 200 безнең егет китте, мобилизациягә элеккән егетләр. Без инде үзебезнең егетләрне хәлдән килгәнчә конкретно, Русия конкретно без аларны бар яклап та обеспечить торабыз. Менә Нива машиналар алдык, тепловизорлар, квадрокоптерлар, аларны сөйли башласаң анда көне буена җитәрлек. Шуңа күрә безгә карап башкалар үрнәк ала һәм хәтта концертта килеп безгә акчалар бирәләр. Кичә менә инде дустым анда танышым инде керде, миндә буржуй кипечләр бар ди, ап киләм ди, бирәм ди. Менә без кулларны тапшырганга күрә, безнең битендә видеолар куябыз, теге каядыр фондка гына күчермәйбез. Без шаңлыйбыз анда ябырга. Үзегез шәхсән барып. Без шәхсән иң беренче передовойларга илтеп бирәбез. Кулларына курыкмыйча границадан 450 километр Херсонга кадәр керәләр егетләр. Әлфис, син махсус операциядә булган кеше буларак, әйтәле, менә шушы ярдәмне тыю солдатларга көч бирәме һәм менә шушындый ярдәм килеп ирешкәч тә нинди тойгы кичерешләр? Әлбәттә бирә, чөнки инде без менә Фирдәүс әйтмешли менә ул ничектер энергетика бирәбез җегетләргә. Килә хатлар, балалар хатлары килә, укыйбыз. 6-нчы класс, 5-нче класс хатлары килә, ярдәм итәләр инде. Әлфис, шундый матур видеоларда чыкты. Сез анда үзегезнең егетләр белән шушындый хәрби киемнәрдә татар җырлары да җырлыйсыз. Һәм иң күңелгә үткәне Фирдәүс Тямаевның Гомер үтә дигән җыры булды. Ул инде бөтен социаль челтәрләрне әйләнеп чыкты бугай. Егетләр, бәлки җырлап үтәрбез. Сез каршы түгелме? Гомер үтә, ул спецназ егетләрен бүгенге көндә гимн җыры. Фирдәүс, миңа калса Гомер үтә дип түгел, яшәп калыйк, янып калыйк дигән сүзләре аеруча күңелгә хуш киләдер. Спецназ егетләренең гимн җыры, без аны менә беренче хәйрия концертларын башлаганда, спецназ егетләрне багышлап җырладык та, менә шуңа китте инде ул. Менә хәзер Гомер үтә җыры башланса, Әлфис дустым, Әлфис гитарада. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел йомгагын сүтә. Ут яшыккә,
Көтермейше Қайсыз картлар Келіп жите Яшап қалайық біздің егідар үшін Янып қалайық патриот егідар үшін Бұ тұрмышта игіліклі іздер салайық Солдат егідар үшін Яшап қалайық Янып қалайық Бұ тұрмышта игіліклі іздер салайық Біргеліп Айлар түгел Yıllar tügel Ömür yolun var matur Eşler bizi Armaz almaz Yüreklerge Jimiş bulup Gelip gelir Merkeze Bizden gidersin Yaşap kalayım Yanıp kalayım Bu тұрмышта игіліклі іздер салайық Яшап қалайық Янып қалайық Бұл тұрмышта игіліклі іздер салайық Гөмір өте Гөмір келе Әні жерге яна сабай Ауыз сала Хыяларны Ашырға Бұл дүнияда Сенің менің Давам қала Әлбіз брат, давай Яшап қалы Янып қалы Бұл тұрмышта Игіліклі іздер салы Победа за нами Яшап қалайық Янып қалайық Бұл тұрмышта игіліклі іздер салайық Бәйрем білін Рахмет Бәйрем білін, афарин, афарин. Шыннан да